волнений в Казани из-за татарского композитора. И с опозданием на год в 1951 году справили юбилей Салиха Сайдашева. Это был поистине для него счастливый день. Он думал, закончилась опала, закончились гонения. Сейчас начнется творчество, музыка и любимый театр. Но, увы, двери театра закрылись для него навсегда. Сейдашның бірінші ұстазы Захидулла Югулин була. Ол аңа классик музыка дүниясына юл күрсәтә. Сейдаш декадасы бар bizim республикада. Һәм Сейдаш декадасында минем татар теленең көче җитмәде. Сейдашның бүйеклеген ашырга. Менә безнең музей Сейдашның юбилей елында әзерләгән программа миндә бик зур канагатьсезлек тудырды. Ни өчен? Иң Сейдашны аша торган теоретик материал русча яңгырады. А татар телендә biz яңгыраттык мелодрамик әйберләрне. Мин бүген менә дәүләт җитәкчеләренә бер сорау бирдем. Сез кемне тәрбиялисез, үзегезнең гражданнарыгызны кем итеп күрәсез? Үзебезнең мәдәнияттан читләштерә халыкны без шундый нәтиҗәгә киләбез. Милли характер үзгәрә. Материалларны тупладык, без укыдык, Сейдаш турында нәрсәләр бар. Менә Сейдаш музее хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иттек, алар белән аралаштык. Булган материалларны туплаганнан соң үзебез өчен бер форма сайладык һәм бу инде шәхеснең иҗатының ичке дөньясына, аның кичерешләр дөньясына кирип карарга тырышу иде һәм шул дөньяны бүгенге заман һәм гомумән дәвер белән шәхес арасындагы менә бу монологлар, диалогларны күрсәтергә тырышу.